Данлыклы Акчуриннар яшәгән Зия башы авылы борынгы Сөмбер губернасында иң зур татар авылларының берсе. Биредә аларның йөзләгән кеше эшләүче сукно фабрикалары, берничә йортлары була. Сейчас остается 3 дома Акчуриных на территории поселения. 2 из них это в руках частных лиц, то есть там люди живут, а одно заброшено полностью. Ульяновскидан 120 чакрым ераклыкта урнашкан авыл музеенда Акчуриннардан калган берничә уникаль экспонат һәм йорт җиһазлары саклана. Акчуриннарның өйләрендә татар һәм рус телләрендә бик бай китапханә була. Һәм ләкин иң кадерле һәм иң мәртәбәле урыннарны әлеге китапханәдә кулдан язылган менә шушындый Коръәннәр алып тора. Әйтүләренә караганда, мондый Коръәннәр аларда 100дән артык була. Әмма ләкин 1917 елда революциядан соң атларга тиеп аларны авыл кырыена чыгарып яндыралар. Менә бу шуннан сакланып калган бердән-бер Коръән китабы. Бу кадрларны без моннан берничә еллык Коръәннең әле музейда сакланган вакытында да төшергән идек. Тарих фәннәре кандидаты Рәмзия Вилданова аның аяныч хәлен күреп өлкә дәүләт архивына мөрәҗәгать итә. В самом Старо-Тимошкино было несколько мечетей. И в одной из мечетей в подвале был найден этот Коран. Его принес житель Старо-Тимошкина Урмеев. Там ничего уже не осталось, все рассыпалось в руках. Өлкәнең дәүләт архивы хезмәткәрләре бу эшкә бик нык сакланып кына, төгәлрәге бик дулкынланып алыналар. Первоначально мы сразу изучили правила обращения со священным Кораном. Каждый раз, начиная работу, мы произносили «Бисмилля Рахмани Рахим». Наверное, это нам и помогло. Вы знаете, он сам нам помогал, потому что листы были настолько хрупкие, настолько уже изъеденные грибками, плесенью, что пришлось дезинфицировать и парами формалина, и полис на каждую страницу. Бер елдан артык вакыт эчендә архивның иң тәҗрибәле берничә хезмәткәре моннан 200, бәлки 300 ел элек кулдан күчереп язылган изге китапны яңарту өстендә эшлиләр. Была проведена сначала дезинфекция, удалены все наслоения грибка, плесени, смыты. После чего мы приступили к восстановлению страниц. Они укреплены прозрачной французской бумагой, для того, чтобы тот текст, который сохранился, он был виден. Яңартылган басманы укучыларга тәкъдим итү кичәсендә архив хезмәткәрләре әлеге Коръән китабының кайсы гасырда язылганын төгәл ачыклау өчен аны Казан галимнәренә җибәрергә кирәклеген дә билгеләп үттеләр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Медәрисов, Яңа гасыр каналы.